О, İlyas. Нәрсә бу кемнең аяк эзләре, кул эзләре монда? Ярады, беләм. Бу бит яңа спектакльнең бер өлеше, бер инсталляциясе. Нәрсә ул анда эшли? Һәм нәрсә көтә безне премьерада? Беренчедән спецэффектларны күреп була, чөнки монда матур костюмнар, матур гримнар, балалар өчен ясалган күп әйберләр бар, формалар бик матур бу спектакльдә. Әле бу миңа грим хәзер ясыйлар, әле грим әзер түгел. Спектакльгә килгән кеше күрәчәк. Минемчә бу бөтенләй башка юнәлеш. Кеше үзенә һәрбер төрле яктан күрер инде бу спектакльне. Тамашачы өчен әйтә алмыйм, ләкин тамашачы үзенә ниндидер булса нәтиҗә чыгарыр. Сез бу премьерада ике төрле әкият күрәчәксез. Һәм алар икесе ике төрле, әмма дә ләкин икесендә дә искиткеч музыка, икесендә дә искиткеч мәгънә, пластика һәм инде режиссер алымнары, яңа төрле режиссер алымнары күрәсез. Это будет очень насыщенный спектакль, насыщенный во всех планах, и в техническом, и в визуальном, и в эмоциональном. Очень такой для актеров очень затратный получился спектакль. Это две сказки, которые мы объединили в один спектакль. Это сказка «Слепой падишах» и сказка «Влюбленное облако» Назым Хикмет. Актерлар режиссер ягыннан премьерада нәрсә көтәргә икәнен аңладык. Тамашачылар нәрсә көтә икән? Тылсымлы тарих, мөгъҗиза көтәбез, уңай эмоциялар әлбәттә. Без инде бик рәхәтләнеп килдек. Яхшы, матур, эчтәлекле спектакль карарга. Но мне кажется, будет очень хороший спектакль. Все-таки приглашенный, издалека приехал, что-то новенькое для Татарстана в целом. Посмотрим. Мне кажется, будет супер. Яңа хисләр, яңа эмоциялар, яңалык көтәбез. Һәм мәгънәле балалар өчен материал. Тулысынча күрәсегез килсә, Кариев театрына килегез. Премьера дәвам итә.